елларым içinde 45 türlü kitap bastırdık. Türlü tirajlar bilen. Кайбер китапларны без 1000 дана, икенче kitaplarını ул kitapка зур ихтияж булса 2-3 мең дана бастырабыз. Kitapның ихтияжына карап, аның тиражын да инде күбрәк бастырабыз, biraz азрак. Билгеле буенча 80нче еллар ахырында, 90нчы еллар башында дини әдәбият җитәрлек түгел иде. Һәм Вәлиулла хәзрәт шушы ихтияжны аңлап, иман нәшриятын оештырды, беренче китаплар бастыра башлады, дини китапларны. Шулай ук инде китаплар гына җитмәде, гәҗитләр, журналлар да кирәк булды. Кагазы начар булса да, эчтәлеге бик бай булды ул китапларның. Һәм ул китапларны күпләп алып китәләр иде. Россиянең төрле төбәкләреннән машиналар белән килеп алып китәләр иде ул китапларны. Һәм бүгенге көндә дә Вәлиулла хәзрәтне искә алалар, аны бик хөрмәт итәләр, аның эше дәвамлы булса иде дип теләк белдерәләр. Һәм без тырышабыз инде аның эшен дәвам итәргә. Чөнки бүгенге көндә бөтен мөмкинлекләр бар динебезне өйрәнергә, шундый китапларны бастырырга, бу мөмкинлекләрдән файдаланырга кирәк. Аллаһ Тәгалә ярдәмче булыр иншалла. Һәрбер кеше шул турыда уйланырга, фикер йөртергә тиеш. Мин милләтем өчен, дин өчен нәрсә эшли алам? Хәзрәт үзенең үрнәге белән, үзенең актив эшчәнлеге белән зур тәэсир йогынты ясады. Ул беркайчан да эшсез утырмады. Һәрвакытта хәрәкәттә булды, вакытның кадерен белде. Һәм һәрбер гамәлне ул Аллаһ ризалыгы өчен эшләде. Көннәрдән бер көнне, бу 2010 елда булды. Вәлиулла хәзрәт миңа шалтыратты һәм сорады: "Син хаҗда булдыңмы?" диде. Мин юк дип әйттем. "Паспортың бармы?" дип сорады. Мин юк дидем. "Тизрәк паспортыңны әзерлә, тиздән хаҗга барачаксың" дип сөендерде. Аның ярдәме белән мин беренче мәртәбә хаҗ кылдым 2010 елда. Вәлиулла хәзрәт чыннан да ярдәм итәргә тырышты. Күп кешеләргә аның ярдәме белән күп кенә яшьләр чит илләрдәге мәдрәсәләргә бардылар гыйлем алырга. Иман нәшрияты ул бөтен Россиягә билгеле нәшрият, һәм мин әйтер идем, Россиягә генә түгел, бөтен дөньяга да билгеле. Вәлиулла хәзрәт эшләгән заманда хәтта Европа илләреннән дә килеп китапларны алалар иде.